Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга төбәтеп темалар турында. Шәһәрдәшләрне ишеттеләр, Мәләкәс аръягында яшәүчеләр ниһаять яңа маршрут буенча йөриячәкләр. Декабрь айы өчен түләүләр шәһәрдәшләрне аптырашта калдырган, ни өчен түләү кагазларында бурычлар 1,5-га арткан хәбәрчебез белеште. Гыйнвар азагына кадәр Чаллыда 2 кибетне сүтәчәкләр сәбәпләрен Гүзәл Шиһапова ачыклады. Кайбер мәгълүмат чараларында җәмәгать транспортында йөрү бәясе март аенда артачак дигән фаразлар таралды. Исегезгә төшерәм, бу хакта 2016 ел азагында ук билгеле булды. Маршрут транспорты җитәкчеләре тарифлар буенча дәүләт комитетына йөрү бәясен 23 сумга кадәр арттыруны сорап документлар тапшырды. Әлегә барлык кагазларны карап чыгу өчен белгечләрнең 30 көн вакыты бар. Шуннан соң алар карар кабул итәргә тиеш. Әлегә Чаллы халкы автобус һәм трамвайларда 20 сум түләп йөри. Башка бәяләр юк дип белдерделәр тарифлар буенча дәүләт комитетында. Транспорт темасын дәвам итеп, бүгеннән Мәләкәс аръягында яшәүчеләр Сөембикә проспектына күчеп утырмыйча барып җитә ала. Шәһәрдәшләрнең күп санлы сорауы буенча 12нче маршрутка эксперимент рәвешендә үзгәрешләр кертелде. Исегезгә төшерәм, моңа кадәр автобуслар 51нче комплекстан кузгалып, Зәп пистәсендәге Эссенсәдә үзәгенә кадәр бара иде. Яңа маршрут шәһәрдәшләр тарафыннан хупланса гына гамәлдә калачак. Мәләкәс аръягында яшәүчеләр Чулман, Сөембикә, Мәскәү проспектларына турыдан-туры барып җитә алмыйбыз диләр. Тиешле адреска эләгү өчен Тынычлык проспектына баралар, аннары җәяү хәрәкәт итәләр. Әгәр икенче транспортка утырсалар, тагын акча чыгарасы була. Шуңа күрә Мәләкәс аръягыннан Сөембикәгә автобус бирүләренә шатланалар. На Сөембике пешком, и на Чулман пешком, и на Московский пешком, везде пешком, потому что здесь трамваев нет, только газельки. Отсюда, за Мелике, все на Московский проспект. На Сөембике 12 маршрут пустили. Әмма җәмәгать транспортын йөртүчеләр генә бу яңалыкны авыр кабул иткән. Иртән һәм кичен пассажирлар җитәрлек булса да, көндез буш килеш артык чакрымнар узарга туры килә диялар. Элек транспорт Эссенга кадәр барса, хәзер 12нче маршрут Сарман трактына кадәр бара. Шуннан Фоменко урамына борыла. Мәләкәс аръягын урап яңадан Эссенга таба хәрәкәт итә. Вот считаю, вообще нечего нам здесь делать. Вот правда. Так ездим, не знаю. Ну, может, в будущем что-то получится. Сейчас пока никаких, как говорится, плюсов. Ну, ощутимо по заправке. Бу кыйынлыклар вакытлыча гына ди пассажирский перевозка оешмасы директоры Николай Тятюшкин. 13нче маршрутны Мәләкәс аръягына җибәргәч тә шундый ук хәл булган. Бирдә яшәүчеләрне йөртергә теләмәгән шоферлар хәзер бу районны читләп үтми. Шәһәрдәшләр өчен башка маршрутлар йөришендә дә үзгәрешләр көтелә. Мисал өчен Зәп бистәсе белән Ит комбинатын тоташтыручы 6нчы маршрутта. Хотят изменить маршрут с ГЭСа по набережной Комсомольской, то есть Комсомольская набережная, и сюда. Но так как там подвижной состав старый, сейчас думаю, как их заменить. И на короткий маршрут больших желающих много, никого нету. То есть маршрут короткий, выручки нету. Ну, этот вопрос тоже решается, рассматривается. То есть в дальнейшем, возможно, невозможно, наверняка его поменяют. 12нче маршрутта автопаркны да яңартырга телиләр. Әлегә биредә 22 автобус. Пассажирлар саны арса, тагын 10 машина өстәлергә мөмкин. Гүзәл Шиһапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгеннән Инцехбанк кертемчеләре именият түләүләрен ала башлаячак. Бу бары тик физик затлар һәм шәхси эшмәкәрләр өчен. Чаллыда Инцехбанкның 3 бүлеге эшли иде. Хәзер именият түләүләре агент банклар бүлекләре аша башкарылачак. Алар Саклык банкы, ВТБ-24, Акбарс банкы. Банкларга мөрәҗәгать итү тәртибе яшәү урынына һәм фамилияның беренче хәрефенә бәйле. Исегезгә төшерәбез, кертемнәр 1,4 млн сумнан артмаса, акчалар 100% күләмендә түләнә. Моның өчен паспорт һәм гариза язу кирәк. Юридик затларының язмышы март азагында гына билгеле булачак. 23 декабрьдән алып Инцехбанкта 3 айга мораторий билгеләнде. Декабрь айы өчен килгән квитанциялар шәһәрдәшләрдә ризасызлык уятты. Күп кенә шәһәрдәшләргә сумма 2 тапкырга диярлек артып килгән. Идарә итүче оешма белгечләре бу декабрь аенда булган суыклар аркасында ди. Шуңа күрә ноябрь белән чагыштырганда кышның беренче айы өчен түләүләр шактый артып килгән. Башкарма комитетта йортларның 90% индивидуаль җылыту системасына кушылган ди. Димәк, җылылык өчен счетчик күрсәтмәләре нигезендә түлибез.
Первое – это факт по отоплению. Второе, как бы есть в некоторой степени перерасчеты в конце года, да, то есть кто-то подает показания, люди приезжают, да, приводят все свои дела в порядок. Вот, то есть только с этим. А во всех остальных случаях нужно разбираться индивидуально. Аңлатмалар артыннан шәһәрдәшләр идарә итүче оешмага яки исәп-хисап үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Әгәр анда аңлата алмасалар, башкарма комитетының торак коммуналь хуҗалыгы белгечләре телефоны ярдәм итәргә әзер. Шаллыда сәүдә нукталарының соны кимәячәк. Гыйнвар азагына кадәр райисполком һәм Эчке эшләр идарәсе тукталышларында урнашкан кибетләрне сүтәргә тиешләр. Биредә законсыз алкоголь сату очраклары теркәлгән. Бина хуҗалары берничә тапкыр штрафта түләгән, әмма бу чаралар бизнес вәкилләре өчен файдага булмаган. Ни өчен Шаллы хакимияте кырыс алымнар кулланырга карар кылган, Гүзәл Шихапова ачыклады. Райисполком тукталышында урнашкан аю кибетендә бүген дә сыра саталар. Әле кичә генә башкарма комитет бинаны 14 көн эчендә сүтәргә дигән күрсәтмә чыгарды, әмма сатучы тиздән эшсез калачагын белми әле. Я здесь работаю, я пиво не привожу, лицензии не получаю, логично? Я просто работаю здесь за зарплату. Эчке эшләр идарәсе тукталышында урнашкан кибетне дә сүтәргә туры киләчәк. Бу объектлар стационар түгел. Федераль закон буенча мондый сәүдә урыннарында алкоголь сату тыела. Эшмәкәр аю кибетен капиталь төзелеш объекты итеп рәсмиләштерергә теләгән, әмма аны хупламаганнар. Такое решение было принято, основываясь на постановлении, которое было принято о порядке демонтажа нестационарных торговых объектов, которые располагаются незаконно на муниципальных земельных участках. По обоим случаям имеются нарушения по поводу использования земельных участков. Сроки действия договоров в обоих случаях истекли. Сәүдә нукталары хуҗаларына объектларны сүтәргә 2 атна вакыт бирелде. Әгәр күрсәтмәне үтәмәсәләр, башкарма комитет белгечләре бу эшне үзләре башкарачак. Мондый кырыс чараларны алкоголь сату өлкәсендә закон бозу очраклары булганга кулланырга мәҗбүрләр. Хәзер башкарма комитет хокук сакчылары белән берлектә тикшерү эшләрен дәвам итә. Тагын берничә кибеттә законсыз алкоголь сату очраклары теркәлгән. Шуңа күрә 40лап кибетне сүтәргә тиешләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 2016 елда Шаллыда 6700 җинаять теркәлгән. Бер ел алдан аларның саны 1000-гә күбрәк булган. Бүген Шаллы буенча Эчке эшләр идарәсендә узган елга йомгаклар ясадылар. Полицейскалар әйтүенчә, алар 100%-га нәтиҗәле эшләгән. Барлык көнкүреш җинаятләре белә торып кеше сәламәтлегенә зыян китерү, көчләү очраклары ачыкланган. Статистика буенча җинаятләрнең күбесе алкоголь куллану аркасында килеп чыга. Узган елда полиция хезмәткәрләре әйләнештән 12 килограмм наркотик алган. Азат Сулейманов югалганга бер атнада узмады. Тагын бер шәһәрдәшебезне эзләүдә ярдәм сорыйлар. Бүген иртәнге 7дә Рузилә Тимирова эссез югала. 26-нчы комплекста өеннән чыга һәм балалар шифаханәсе трамвай тукталышына таба хәрәкәт итә. Рузилә эшкә илтүче вакыт автобусына өлгерер өчен Джумбу тукталышында төшеп калырга тиеш була. Әмма автобуска утырмый, телефоны җавап бирми. Эшенә дә килмәгән. Ул Коръән төсле шәшке тун кигән, башында алъяулык, аягында табанлы кара замш сапаги. Туганнары Рузиләне күрүче булса экраннарда күрсәтелгән номерлар буенча шалтыратуны сорый. Рузилә ул бик җаваплы кеше, бер кайчан да ул эшен калдырмый, эшенә барасы көне эшенә бара һәм һәр вакытта да әниләренә ул шалтыратып әйтә бер нәрсә булса. Бу аңа хас сыйфат түгел монда югалу, чөнки телефоны җавап бирми, недоступен телефон. Ул эшеннән шалтыратканнар килмәде дип эшенә ул вакытыга утырып эшенә барырга тиеш булган, ләкин вакытыга ул утырмаган ниндер сәбәпләр аркасында без белмибез. Белүчеләр, күрүчеләр булса, зинһар өчен хәбәр итегез. Бүген Россия прокуратура хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгели. Безнең илдә әлеге идарә 295 ел элек Петр I указы нигезендә барлыкка килгән. Бүгенге көндә Россия дәүләт прокуратурасы башлыгы Юрий Чайка, Татарстанның баш прокуроры Илдус Нафыйков, кайчандыр Шаллы прокурорлык идарәсен җитәкләгән кеше. Күптән түгел генә ул 2нче класслы хукукый эшләр буенча дәүләт киңәшчесе дәрәҗәсенә иреште. Хукук белгечләренең һөнәри бәйрәмендә безнең хәбәрчеләрдә булып кайтты. Узган елда кеше үлеменә китергән зур фаҗигаләр булмады. Моны прокуратура хезмәтенең иң төп уңышы дип санарга мөмкин. 53-тә 28-нче йорттагы шартлау, сәүдә йортына бомба кую, иң гаугалы вакыйгалар менә шулар. Бәхеткә каршы буларның берсенә дә кешеләр зыян күрмәде. Узган ел Шаллы прокуратурасы халыктан килгән 8000-гә якын шикаят кабул иткән. Үз эшебезне җиренә җиткереп башкардык дип ассызыклыйлар. Более 1000 жалоб было удовлетворено только нами.
Меңнән артык шикаят канәгатьләндерелде. Җинаятләр саны кимеде. Барлык өлкәдә дә тәртип урнаштырылды. Бу юнәлештә прокуратура үз бурычын үтәде дип саныйм. Бәйрәм тантанасына прокуратура хезмәтендә эшләгән ветераннарны да чакырганнар иде. Шул исәптән авыр 90нчы елларда эшләгән прокуратура җитәкчеләре дә бәйрәм чарасында катнашты. 1993 елның январында Олабыгадан мені күчерделәр Шаллыга. Шалның иң авыр вакытлары, иң авыр периоды җинаятьчелек инде бик зур, бик уровеньдә иде ул вакытта. Күп үзебезнең команда белән күп эшләр эшләдек. Структураны алыштырдык прокуратураның. 14 лет назад мы раздавали 14 ел элек без чит илдән килгән партнерларга махсус карталар өләшә идек. Кызыл төс белән тамгаланган районнарга кирмәскә кушабыз. Шәһәр идарәсе хокук сагы органнары эшмәкәрләрнең уртак көчләре белән без уңай нәтиҗәләргә ирешә алдык. Безнең шәһәрдә яшәү җайлы, уңайлы һәм куркынычсызга әйләнде. Бүгенге көндә прокуратура Шаллының барлык оешмалары белән дә тыгыз эш алып бара. Идарә хезмәткәрләре үзләре әйтүенчә, булар барысы да профилактик әңгәмәләр рухында гына уза. Әлеге әңгәмәләрнең җинаять эшләренә бернинди катнашы юк. Райнур Агламтинов, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Иртәгә Шаллыда үзенчәлекле премьера көтелә. Аның авторы да, рәссамнары һәм актерлары да балалар. Яблоневый сыр спектаклен сәхнәгә Проснись инклюзив театры һәм Так театры лабораториясе куялар. Премьера мастеровые сәхнәсендә булачак. Репетициядан безнең репортаж. Яблоневый сыр ул балачак или спектакль 15 әкияттән тора. Аларны Тимур Салихов исемле кечкенә малай иҗат иткән. Все, что о чем мы говорим, оно в нас живет. Эти рыбки наивные, этот пруд, красавица-русалка. Каждая девочка, неважно сколько ей лет, 15, 40, 30, красавица-русалка живет в нас, кукла живет в нас. Как в детстве мы верим, говорим: мама, я сегодня принцесса. Вот какой-то такой вот для меня этот спектакль. Спектакльнең тагын бер үзенчәлеге актерлар составы. Алар 30-га якын. Монда балалар да, профессиональ актерлар да, әти-әниләр дә уйный. Иң мөһиме, яшь актерлар арасында физик мөмкинлекләре шикле балалар күп. Алар сәламәт яшьтәшләре белән бер сәхнәдә, бер дулкында. Впечатление очень хорошее, такое позитивное. Сказки хорошие, детские, именно для наших детей. Детям нравится смотреть, детям нравится играть в этих сказках. Мы участвуем первый раз в таком представлении. Что ты делаешь? Я участвую в сказке «Дракон-динозавр». Я играю в ангелочка. Спектакльнең оештыручылары подросток клублар үзәге һәм Солнце внутри фонды. Алар шәһәргә балалар инклюзив театры гомумән бу юнәлеш бик кирәк дигән фикердә торалар. Очень важно включать инклюзию в учебный процесс, в развлекательный процесс, чтобы она развивалась в разных формах, в разных подачах, чтобы это было интересно, увлекательно. И тем самым мы с детства приучаем детей к тому, что нас отличает цвет волос, мысли и поступки. Яблоневый сыр премьерасы 13 январда 18 сәгать 30 минутта мастеровые театрында була. Спектакльдән җыелган акча Дети ДЦП Хәйрия фондына биреләчәк. Римма Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Дакар ралли марафонында планлаштырылмаган юл. Юл бозылу сәбәпле ярышның 9-нчы этабы уздырылмады. Шул ук вакытта Африка эко-рейсы ралли узышында кызу көрәш дәвам итә. Финалга нибары 3 этап калып бара. Мавританиядә 9-нчы этап тәмамланды. Андрей Каргинов йөк машиналары арасында 3-нче булып финишка килде. Аның экипажына машина тәгәрмәчләрен тыннан чыгару, тын кертү өчен кул ярдәмендә башкарга туры килде. Сергей Куприянов үзенең дизель һәм газ ягулыгы белән йөри торган КАМАЗында 4-нче булып килде. Гомуми зачетта Андрей Каргинов әле дә 1-нче урында бара. Сергей Куприянов 1 урынга түбән тәгәрәде. Хәзер ул 5-нче урында. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз.